6 martda 21 saat 57 minutda 88 yong'in söndürүү bölegi Tüben 5 avulunda bir yurtda tötün шығу турында xabar ala. Yurtda yong'in шығуны kesетүүчү автоном жойлама булган, Хужа аны үз хисабына урнаштырган. Yong'in турында xabar итүүчү жойлама сигнал бере башлай. Хужа кухняга чыккач, миш астында көчлө төтөн чыгуын көрүп ала. Ул янгынны үз көчү белән сүндүрергә тырышса да, көчлө төтөн аркасында моны эшли алмый. Ут чыгуу нәтиҗәсендә өйнең миш астындагы идәне яна. Йортка газ кертелмәгән, ут ягып җылытыла. Янгын мишнең һәм төтөн юлының төзек булмауы нәтиҗәсендә чыккан дип билгеләнә әлегә. 7 мартта 19 saat 18 minutda GLONASS %12 системасы аша шәһәрнең шоссе урамында янгын чыгу турында хәбәр килеп ирешә. Birden muncha ishi yana, ут чыгуның сәбәбе мишнең һәм төтен юлының төзек булмавы. 8 мартта көндез сәгать 11ләр тирәсендә шәһәрнең Светлая урамында бер шәхси йортта янгын чыга. Бурыч җылу сәбәпле йортның газы өзелгән, миш ягып җылытылган. Ут чыгу аркасында өйнең түбәсе һәм иши янып бетә. Янгын мишнең һәм төтен юлының төзек булмавы нәтиҗәсендә чыккан дип фаразлана.